Xayrlı kun o'qishlar. Bütün ko'rsatkichlar darajaning uzluklari temasining praktik ülüşüne ko'chamiz. Әлеге аңлатмаларны гадиләштерик. Димәк, нигезләре бер төрле булган дәрәҗәләрне бүлү өчен күрсәткечләрне алабыз, тапкырлаганда кушабыз. -7дән алабыз -6-ны һәм кушабыз 3-не. Яки -7гә кушабыз 6-ны һәм кушабыз 3-не. 5-нең икенче дәрәҗәсе. Ул 25-кә тигез. Алдагы мисалны чишик. Башта дәрәҗәне дәрәҗәгә күтәрәбез. Моның өчен -5-не 3-кә тапкырлыйбыз. -15. Шулай ук дәрәҗәне дәрәҗәгә күтәрәбез. -3-не 7-гә тапкырлыйбыз. -21. Нигезләре бер төрле булган дәрәҗәләрне тапкырлар өчен аларның күрсәткечләрен кушабыз. Бүлгәндә алабыз. Алабыз -21-не. -7гә -15-не кушкач, -22 була. Аңа кушабыз 21-не. 4-нең -1-нче дәрәҗәсе. Яки 1 бүленгән 4. Өченче мисалны чишәр өчен әлеге тигезлекнең киресен үтик. 11 бүленгән 22-нең -2-нче дәрәҗәсе. 11 белән 22 кыскара. Димәк, 1 бүленгән 2-нең -2-нче дәрәҗәсе була. Яки 2-нең квадраты. 4-кә тигез. 4-нче мисалны чишәр өчен башта коэффициентны тапкырлыйбыз. 3-не 4-кә тапкырлагач 12. Һәм аның -3-нче дәрәҗәсен, аның -4-нче дәрәҗәсенә тапкырлыйбыз. Нигезләр бер төрле. Димәк, дәрәҗәнең күрсәткечләре кушыла. -3-кә -4-не кушкач, -7 була. 5-нче мисалны чишәр өчен 9 һәм 27-не нигезләре бер төрле булган дәрәҗәләр ярдәмендә күрсәтик. 9 ул 3-нең квадраты. 27 ул 3-нең кубы. Димәк, 3-нче үзлекне кулланабыз. 3-нең квадратының -4-нче дәрәҗәсе ул 3-нең -8-нче дәрәҗәсе. 3-нең кубының 2-нче дәрәҗәсе 3-нең 6-нчы дәрәҗәсе. Гадиләштергәч, 3-нең -2-нче дәрәҗәсе була. 1 бүленгән 3-нең квадраты яки 9-дан 1. Әлеге бирем Решо ОГ сайтыннан 8-нче тип. Аңлатманың кыйммәтен табарга кирәк. Димәк, үзлекләрне кулланып табабыз. Тапкырлаганда күрсәткечләрне кушабыз. Бүлгәндә алабыз. Нигезләр бер төрле. Димәк, 3-нең 4-нче дәрәҗәсе. 3-нең 4-нче дәрәҗәсе ул 81-гә тигез. Әлеге бирем шулай ук Решо ОГ сайтыннан 8-нче тип. Аңлатманы гадиләштереп, -2-дән 1-гә тигез булганда, аның кыйммәтен табарга кирәк. Нигезләр бер төрле. Үзлекләрне кулланабыз. Аңлатманы гадиләштердек. -2-дән 1-гә тигез булганда, аның кыйммәтен табабыз. Димәк, А урынына -2-дән 1-не куябыз. -2-нең 4-нче дәрәҗәсе 16-га тигез.
Әлеге бирим шулай решу ОГ сайтынан 20 тип. Аңлатманы кыскартырга кирәк. 18 ул 9 белән 2-нең тапкыр чыгышы. 9 ул 3-нең квадраты. Һәм 2-гә тапкыр дибез. Димәк, 18-не без 3-нең квадраты һәм 2-нең тапкыр чыгышы рәвешендә яздык. 4-нче үзекне кулланабыз. Димәк, 3-нең квадратында n плюс 3-нче дәрәҗәгә күтәрәбез. 2-не дә n плюс 3-нче дәрәҗәгә күтәрәбез. 3-нең квадратын n плюс 3-нче дәрәҗәгә күтәрү өчен 3-нче үзекне кулланабыз. 2n плюс 6. Нигезләре бер төрле булган дәрәҗәләр өчен икенче үзекне кулланабыз. Димәк, 2n плюс 6 күрсәткеченнән 2n плюс 5-не алабыз. n плюс 3-тән алабыз n минус 2-не. Гадиләштерәбез. Эшне тапкырлыйбыз. 2-нең 5-нче дәрәҗәсе 32-гә тигез. 32-не 3-кә тапкырлагач 96. Укучылар, бүгенге онлайн дәрестә бөтен күрсәткечле дәрәҗәләрнең үзекләрен өйрәндек һәм аларны куллануга мисаллар чиштек. Сау булыгыз!